50 yıl bitindi min sahnede bik jingil bulmadı, interli şakları buldu. Eminde Allah'a şükür halk kurdu, halk elde kol şahap motor edip karşı aldı. Ana şu halkın kabul ettiği, halkın yılmayığı kış verdi, icatқа da mına 50 yıl sahnede yürüğünün sebebi şoldur indi. Zorlanası kelmey, şulay da men bik motor turmuş yolu öttüm, özümnün maqsatıma eriştim dep aytırga керек. Kütülmegen zor böleklerge de layık buldum. Mınali bizim yana Respublika Hocası 70 yaşıma Salavat Belayev isimdagi orden berdi. Ol Bашқұртстанның ündür bölegi. Men bik şonuň bilen indi şatlandım, süýündüm. Ama indi rahmatlar ettim. Şuray tiýiş bitindi. Әміне хәзіргісі вақытта сізні концертларға шақыралар ма? Неше керек сіздің хәзіргі тұрмышыңыз? Хәзіргі вақыттарда мынали Әнуар Нурғалиев белән Казанда булдым, Чаллада булдым. Мына шул алар популяр бит инде, халык аларга теге бик нык агылып йөри. Мен инде махсус кунак итеп чакыралар. Үзем дә булай оештыргалыйм концертны, инде бик күп булып киттек бүтән җырчылар без. Элек Татарстанда 6 бригада буладыр, Башкортстанда 6 бригада филармониядә. 2 елга бер, шунда ярты елга бер, 1 елга бер шулай килеп торалар. Хәзер көненә 2 концерт, 3 концерт куярлык җырчылар күбәйде. 7000 дим ул 2 республика җырчылар. Сез акчага эшләмәгәнсез. Салкын клубларда халыкның күңелен күргәнсез. Хәзер безнең артистларыбыз бер чыгыш өчен 100 мең акча алып эшлиләр. Сез моның белән килешәсезме? Мин аның белән баксым килешмим, улай бер белән сәнгать түгел бит, ул базарга әйләнде хәзер. Сен сәнгать ул теге Корбаннар да сорый, барсын да сорый, ну халык теге багышлаган икән үзен чын сәнгать күрсәтергә тиеш. 300 юмор сөйләп, 300 җырлар җырлап менә халыкны, халык та шуңа бит хәзер өйрәнеп бетте. Бозылды завыгы тамашачының бик менә ул әйбер кызганыч. Бүгенге көндә гармунга, тальянга, менә баянга кушылып җырлаучылар азайды. Sizin karışınız. Onda bittiği bayanga kuşulu jırlarga, garmonga kuşulu jırlarga bit moңa da kerek, tını da kerek, burmalarını da matur etip alabilge kerek. Halk turuğa qırıp qına bitinde qışqırıp жүрүп кенә ул гармонга жырлап булмай. Шул теге аранжировкага сикирип йөрүгә караганда бу битинде ничә тапкырга авыррак. Без инде шушы юлдан тайып булмадык. Әйткән битинде 50 ел хәзер. Мен инде гармон белән генә концерт куйган чакларым булды. Бүтән әйбер кирәкми, гармон белән генә җырладып тамашачы сорый, чыгамда җырлыйм. 15-18 җырлап кергән чаклар булды менә шулай дип. Нишләсәң теге кушкач тамашачы бит инде акча түләп килә. Синең хәзерге күп теге фанерын тыңларга килмиләр. Хәзер фанер тыңлап булса кайтып китәләр бит инде. Әгәр дә сайлау мөмкинлеге булса һәм вакытны шигереп булса, сез шушы юлны кабаттан узар идегезме? Шушы юлны кабаттан узар иде. Менә Илһам абый Шакиров бит инде бер дә ул фонограммага да җырламады, сикермәде дә ул, басты да моторын әйтеп, кирәген генә җырлады да куйды. Фәридә Кудашева да, Әлфия апа да менә шушы традиция бетте. Менә шушыны кире кайтарасы килә минем. Артык сөйләмәй генә мотор итеп җырын җырлап, мәгънәле сүзләргә язылган мәгънәле көйләр генә җырлап, халык җырларын җырлап, менә шушы борынгылыкны дип әйтим инде үткән заманны шушысын кире кайтарасы килә. Шуны сагынам мин. Әлфия апалар, менә Илһам абыйлар белән сез бит аралашып иҗат итеп яшәгәнсез. Бер сәхнәдә күп тапкырлар чыгыш ясарга андый бәхет тиде. Алар белән бәйле бер кызыклы хатирәне искә ала алмыйсызмы? Илһам абый белән менә Арча районында Сабантуйларда күп йөргә туры килде. Вагыз Василович Мингазов чакырадыр. Шунда ике җырларда халык битен сорый Илһам абыйны пока җитеп торды. Шулай дип әйткәннән ди, безнең авылда Ямалай корткасы дигән кортка бар иде. Исемен дә белмәдек без аның ди. Кинәт кенә үлеп киткән ди. Хәзер әби-шәбиләр, бабайлар җыелганнар, нишләргә, күмәргә, кәфеннеге юк, әзерләп куймаган. Бер әби әйтә ди, ярар, пока ярап торыр, шулай гына күмеп торыйк дип әйтә ди. Шуннан кире уйлап чыгып чыгарып, кәфенне күмәргә уйладылар микән инде, пока менә шуны бик кызык итеп халыкка сөйләде дә ул. Аннан инде соңыннан җырларым дип инде, пока ярап торыр дип. Менә шуны нитеп куйды инде. Әлфия апа да бишнең хәле кызык шәхес булган, аның белән дә гастрольләрдә чыккансыздыр. Менә аның белән бәйле берәр кызыклы тарихны хәтерләмисезме? Аны тиз генә искә дә төшмәй инде. Бар инде аның белән кызыксыз буламын инде. Ул һәр вакыт көлдереп, һәр вакыт бит инде ул теге гадилеге белән халыкның гадилеге дә ул инде ихтирамын яулаган. Килеп чыгу белән халык басып кулчабадыр инде. Мен инде теге Илһам абыйга, Фәридә апага, Әлфия апага менә шулай басып кулчабадыр. Җырламый да, нитмәй чыгып басып
boshqana ya. Hem indi mana shunday xalqning muhabbati. Agar da siz zo'r sahnaga chiqasiz ekan, sizga da jırlarga kerak tugul hozir. Mana Anvar bilan yurganda shulay bo'ldi. Bosib qo'l chopdilar, mana 12 ta bosib qo'l chop uzatdilar. Shunisi rahat endi u masalalar.